Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Галимҗан Идриси бик кызыклы шәхес чын мәгънәдә, чөнки ул бик күп төрле юнәлешләрдә эшчәнлек иткән, эшләгән, бик төрле юнәлешләрдә бик каршылыклы эз калдырган һәм шунысы да кызык, аның турында мәгълүмат бездә бик аз кешеләрдә һәрхәлдә. Ләкин архивларда аның турында төрле вакытлы басмаларда аның турында мәгълүматларны табып була. Мин аны атар идем зур авантюрист дип. Бәлки мин шундый сүзне кайвакыт әйткәнем дә бар. 20-нче йөз тарихында, татар тарихында иң зур авантюрист дип атарым мин аны. Менә уйлап карыйк, әйме? Бу кеше Галимҗан Җәгъфәр улы Идриси 1887 елда Кызылъяр шәһәрендә, ягъни Петропавловск шәһәрендә, Казакстан территориясында дөньяга килгән. Сәүдәгәрләр гаиләсендә. Соңрак белемен Оренбургта Хөсәйния мәдрәсәсендә алган. Аннан соң Европага барган, белем алырга, Бельгиядә, Франциядә, Льеж шәһәрендә, Бельгиядә укыган, телләр үзләштергән. Бераз вакыт Хөсәйния мәдрәсәсендә укыткан. Аннан соң 11-нче елда ниһаять Истанбулга киткән һәм Галимҗан Идриси бу вакытта үзен әлегә төркишелек идеясы тарафдары итеп күрсәтә, ягъни төрки халыкларының бердәмлеге идеясы тарафдары итеп күрсәтә. Аннан соң инде Төркиядән, ул анда Төркиядә Төрк йорды журналында Йосиф Акчура белән хезмәттәшлек итә. Бик күп басмаларда мәкаләләр бастыра һәм бик зур графоман итеп күрсәтә үзен. Нинди генә темага, авыл хуҗалыгы да бар, анда тарих та бар, география да бар, ниндидер көнкүреш мәсьәләләр дә бар. Ни өчен без сулагай? Наполеон мусульман булганмы? Шундыйрак хәттәнең мәкаләләре бар, әйме? Шура журналының дистәләгән мәкаләләре басылган. Шуннан соң инде менә Төркиядән 14-нче елда ул Алманияга китә. Ничегрәк килеп чыкканын ачыклау шактый кыен, әлегә андый мәгълүматлар мин тулысынча андый мәгълүматларым юк. Ләкин 14-нче елда Алманияга килә, Швейцарияга килә башлады, аннан соң Алманияга килә. Беренче дөнья сугышы башланганнан соң. Һәм төрле юллар белән монда инде бөтен нәрсә нечкәлекләрен аңлап бетереп булмыйдыр. Ул Германия территориясендә оештырылган хәрби әсирләр лагерына имам итеп билгеләнә. Башта ул лагерның имамы Габдрашид Ибраһим була, ләкин Габдрашид Ибраһим акрынлап ул эштән читләшә һәм үзе урынына Галимҗан Идрисине тәкъдим итә. Галимҗан Идриси ул бик теге үзен яраткан, бик ничек шундый тәкәббер кеше булган ул, әйме. Ул үзен зур шәхес, лидер, юлбашчы ролендә күргән һәр вакытта. Шуңа күрә аның өчен бу имам вазифаларын үтәү бик зур бер дәрәҗә булган, үзен таныту өчен бик зур дәрәҗә була. Һәм ул монда инде бик көчле пропаганда җәеп җибәрә. Россиягә каршы, Антанта илләренә каршы татарлар арасында ул монда Әл-Җихад газетасын чыгара, бик күп мәкаләләр бастыра рус телендә, гарәп телендә һәм татар телендә. Әл-Җихад газетасы 4 ел дәвамында шушы махсус хәрби әсирләр өчен бастырылган газета, әйме. Ул монда мәчетнең имамы була. Беренче агач мәчет төзелә 15-нче елда шушы лагерда махсус мөселманнар өчен. Германия территориясында чын мәгънәдә беренче эшләгән мәчет. Аңа кадәр булган мәчетләр, ләкин алар күбрәк шунда декоратив роль үтәгәннәр. 17-нче, 18-нче, 19-нче елда мәчетләр булган, ләкин менә бу чын мәгънәдә беренче гыйбадәтханә Германиядә менә шу лагерда төзелгән, Винсдорф шәһәрендә төзелгән мәчет. Ул мәчетнең имамы Галимҗан Идриси була. Татар иле дигән газетасын чыгара 18-нче елда. Аннан соң инде бу эшләр тәмамлана башлаганда, сугыш тәмамлана башлаганда ул Германиядә беренче татар мөселман хәйрия җәмгыятен төзи. Рус мөселман студентларның ярдәмчелек җәмгыяте дип атала ул. Һәм бик кызык файдалана ул җәмгыятьтән, күбрәк матди ягын карый ул аның. Һәм күпчелектә шушы җәмгыятькә төрле хәйриячеләр тарафыннан бирелгән акчаларны үз файдасына тота. Хәтта вафат булган әсирләрнең
васиятнамәләрен махсус төзетә ул, менә аның мисаллары бар. Һәм әсирләр васиятнамәләрен төзегән вакытта һәрберсе кул куя, мин бу акчаларымны миннән калган, әсирләрнең кайберләренең акчалары да булган. Ансыдай онтырга ярамый. Чөнки алар махсус хокукларга ия булганнар, мөселман әсирләре, хәрби әсирләре Германиядә. Һәм ул шулай яздырып калдыра, һәрберсенә яздырта, миннән калган акчалар бөтенсе шушы җәмгыятькә күчәргә тиеш дип. Шуннан соң сугыш беткәч, бераз вакыт ул Алманиядә яши, Беренче дөнья сугышы беткәч, һәм менә шушы җәмгыятьнең эшен алып бара, 23нчы елга кадәр ул җәмгыять рәсми рәвештә яши, 18-23 елларда. 21нче елда ул ватаннарына кайткан хәрби әсирләрнең эшелоннарының җитәкчесе була. 20-21 елларда һәм 21нче елда ул соңгы эшелоннарның берсен алып кайта, Совет Россиясына әлегә һәм аны чиктә кулга алалар. Совет илендә. Анда нинди сәбәп булгандыр, мин әйтә алмыйм. Хәтта наркотиклар турында сүз бар, имеш ул наркотиклар алып кайткан. Ансы дөрес микән, хак сүз микән, юк микән әйтү кыен. Һәрхәлдә аны хөкем итәләр һәм бик озак зур срокка төрмәгә хөкем итәләр, төрмәгә тоткынлыкка хөкем итәләр. Ләкин ни кызык, 1-2 айдан соң ул ничектер яңадан иреккә чыга. Һәм яңадан Германияга китә. Германиядә хәзер инде ул Бохара Совет Республикасының рәсми вәкиле булып килә. Ничек ул анда, әйтәм бит, монда бөтен элемтәләр, ничкәлекләрне белеп бетереп булмый. Бохара Совет Республикасы белән ул элемтәдә булган күрәсең, һәм шуның рәсми вәкиле дәрәҗәсен, исемен алып, Алманиядә ул шундый эш җәйеп җибәрә. Мөселман студентларның Совет Россиясыннан һәм соңрак инде Ишкан Советлар Союзыннан мөселман студентларын ул чакыра Алмания университетларын укырга. Һәм үзенә күрә аларның кураторы була. Менә бик кызык бер юнәлеш, һәм чыннан да 20нчы еллар башында ныгытып өйрәнелмәгән бер сюжет. Дистәләгән татар студенты төрле төбәкләрдән, Пермь, Казан, Уфа, Оренбург, Кырым, Пенза якларының бик күп студентлар Германия университетларына укырга киләләр. Һәм аларны бөтенсе канат астына ала Галимҗан Идриси. Нинди максат белән, ничек алып барган ул эшне, аны әйтәләр, имеш, ни өчен ул, мәсәлән, 21нче елда иреккә чыккан. Ул ВЧК белән килешүгә килгән, һәм ВЧК аңа ниндидер йөкләмә биргән инде, ниндидер задание биргән. Шуңа күрә аны Совет шпионы, Совет агенты дип тә әйтүчеләр юк түгел, һәм бүгенге көнгә кадәр язучылар баран турда. Шулай итеп, күрәсең, аны коммунистик агент, коммунистик пропагандист дип санаганнар шушы 20нче еллар башында. Ярар, хәерле булсын. Шуннан соң бу эш беткәч, ул Германиядә кала, Алманиядә кала. 27нче елда инде шактый өлкән яшьтә булса да, ул Берлин университетының философия, фәлсәфә факультетына укырга керә. 1900 ялгышмасам 30нчы елда ул Германия ватандашлыгын ала, гражданы була. Һәм инде соңрак 30нчы еллардан аның эшчәнлеге тагын зур бурылыш ала. Галимҗан Идриси 1933 елда нацистлар идарә итә башлагач, инде шушы режимның бик көчле һәм актив тарафдары булып китә. Ул Германия тышкы эшләр министрлыгында чиновник булып эшли. Ул Германия пропаганда министрлыгында радио пропаганда өчен җаваплы эшләр башкара, төрек һәм гарәп редакцияларын җитәкли. Ягъни нацистик Германияның казанышларын төрек һәм гарәп телләрендә алып баручы шәхес буларак. Кайбер мәгълүматлар буенча Mein Kampf Гитлерның төп теоретик хезмәтен фарсы теленә тәрҗемә итә. Гомумән Галимҗан Идриси телләр белүдә бик сәләтле кеше булган, ул 10-12 тел белгән, шул исәптән Европа телләре дә, көнчыгыш телләре дә, төрк теле дә, фарсы теле дә, гарәп теле дә, француз, немец, инглиз, бик күп телләр белгән кеше. Ул бик сәләтле кеше булган инде бу мәгънәдә. Шуннан соң 30нчы елларда алган түгелме? Юк, 1940нчы елда ала ул гражданлыкны. Мен бу тадым теге дата, түгәрәк даталар дип, 40нчы елда ул гражданлык.
партия ағзасы болмайды деп білем мен аны, ләкин соғыш вақытында, мына екінші дүние соғыш вақытында ол енді мына шушы Көншығыш легионнары белән дә бәйләнеше бар аның. Ул бүтін татар башкорт эмигрантларына каршы донослар яза. Чөнки ул үзен генә лидер итеп күрә. Ул, мәсәлән, Гайс Хакыйга каршы яза, Әхмәт Зәки Валидигә каршы яза, үзбәк эмигрантларына каршы. Алар бөтен сакланган, алар Германия архивларында бөтенсе бар. Аларны пычракка батырып бөтенсен бетерә. Алар теге имеш сепаратистлар, алар айрым дәүләтләр турында хыялланалар. Ә менә мин төркичлек идеясе тарадылар, бөтен төрки халыклар, алар бер зур халыкның кавемнәре генә, алар ниндидер теге айрым дәүләтләргә ия булырга тиеш түгел, зур төрки дәүләт булырга тиеш, һәм аның күрәсең үзен шундый шул дәүләтнең җитәкчесе дип күргән. Нишләптер ул үзен сугыш вакытында профессор дип атый, ләкин бер кашан да ул бер кая укытмаган, профессор Алим Идрис дип язып куя бөтен җирдә. Gerçi bir kaçan bir kaya üniversitelerden ileride okutmagan, profesör derecesini almagan kişi bulsa da. No, ne isim, ana bek göresin, uşağan, kilişken, yaratkan o isimli. Soğuş vaxtında tağın bir bir zor, demek ol bütün Tatar emigrantları bilen ilimlerini bozup bitire. 2-3 tapqır uylangan. Min yalgışmasam, bir xatını bulgan Rossiyada Уланы калдырып тегендә киткән. Аннан соң бер немец хатынына өйләнгән, аның балалары туган. Аның турында мәгълүматлар шактый туманлы. Ләкин аның 3нче хатыны, минем белүемчә, ул юк, 3нче дип саныйм инде мин аны, бәлки 4нчеседер, 3нчеседер. Дип саныйм, ул Шәмсел Банат Ашраф, Пензадан килгән, укырга 20нче елларда студент медик институтта, медицина факультетында Берлин университетында укыган. Менә шул Шәмсел Банат аның хатыны була, аның 3 баласы туа. Һәм аның улы Илдар 1927 елда туган, ул шулай ук билгеле шәхес була соңрак. 1944 елда Илдар Берлин университетының медицина факультетына укырга керә. Һәм соңрак зур уңышларга ирешә медицина өлкәсендә, Германиядә яшәп, Мюнхендә яшәп, ул Селекта дигән журналны чыгара һәм менә шу юнәлештә бик танылган шәхескә әверләйм. Илдар аның тагын 2 апасы булганлыгы билгеле. Алар белән заманында Тауфик Айди да очрашкан, Тауфик Айдиның мәгълүматлары бар, аның басмаларында табып була. Галимҗан Идриси тагын 44нче елда оештырылган хәрби муллалар мәктәбенең җитәкчесе була. Махсус Вермахт һәм СС өчен муллалар тәрбияләгән. Соңрак сугыш беткәннән соң Галимҗан Идриси башта Швейцарияга китә, аннан соң Мисырга китә. 50нче еллар башында ул Мисыр королына мөрәҗәгать итә, барлык иммигрант татарларны Мисырда җыярга. Бөтен дөньяга чәчелгән иммигрант татарларны Мисырга җыярга. Ләкин 52нче елда Мисырда революция булган күрә, бу план тормышка ашмый, Мисыр королын бәреп төшерәләр, республика яша. Галимҗан Идриси качып китә Согыт Гарабстанына. Согыт Гарабстанында ул тагын бер проект белән чыгыш, шул проект белән Согыт Гарабстаны җитәкчелегенә мөрәҗәгать итә. Һәм ниһаять 1959 елда ул Согыт Гарабстанында вафат. Менә шундый бик каршылыклы язмыш бу кешенең. Һәм Галимҗан Идрисинең җәсәде соңрак аның улы тарафыннан, аның балалар тарафыннан Мюнхенга китерелә. Мюнхенда аның кабере бар, ташы бар. Шәмсел Банат аның хатыны шунда ук җирләнгән. Мөселман Мюнхенның бер ялгышмасам урман каберстаны, урман зираты дип аталган зиратта җирләнгән ул. Илдар Идриси шунда ук җирләнгән. Димәк, тагын нәрсә әйтеп була. Менә шундый күп кырлы шәхес дип әйтик инде, бик аның турында төрле имеш-мишләр йөргән 30нчы елларда, имеш ул коммунистик агент, аны Гестапо беренче тапкыр тикшергән. Коммунистик агент икәнлеге исбатланмаган. Шул вакытта бездә Советлар Союзында аны хыянатчы фашист дип йөрткәннәр. Шуңа күрә тегендә ул коммунистик агент булып шик астында булган, монда ул сатлык жан фашист булган әйме. Менә шундыйрак бер бик кызыклы шәхес. Әлбәттә, аның һәрбер юнәлеше турында тагын ниндидер тәфсилләбрәк сөйләп булыр, ләкин менә әлеге хәтеремдә булганнар шулар. Менә бу кеше ничек сугыштан соң качып китә алды икән Германиягә? Ну, онытмыйк, ул бит инде совет гражданы түгел. Юк, менә ул фашистлар Германиясына хезмәт иткән кешеләр. Ул әйткәнемчә Швейцарияга күчеп киткән. Сугыш бетер алдыннан. Һәм Швейцария нейтраль, или анда сугыш булмаган. Аннан соң бераз дөньялар тынычлангач Мисырга күчеп киткән.
Ул вакытта бит инде теге шундыйрак ситуация булган, Рамис. Кем гадирәк, ничек әйтик, самимирәк дип әйтик инде, ул әсирлектә булган кешеме, немецлар белән хезмәттәшлек иткән, ул ватанына кайтырга тырышкан. Һәм аларны аннан соң фильтрация көткән, күбесен лагерь көткән бит, Кем менә ничектер ераккарак караган, тирәнрәк караган, хәйләкәррәк булган дип, мәкерлерәк булган дип әйтимме? Алар инде тырышканнар, ничек тә булса, һич булмаса Америка яки инглиз зоналарында калырга оккупациянең. Шунда инглизләргә үз хезмәтләрен тәкъдим итәргә, американнарга үз хезмәтләрен тәкъдим итәргә. Инглизләр, американнар андый кешеләргә һәр вакытта ярдәм итәргә тырышканнар. Ул теге гади солдат булган булса, аны кире кайтарырлар, әлбәттә, американнар. Булар күрәләр, все-таки ниндидер дәрәҗәле кеше, ниндидер аннан ниндидер файда булырга мөмкин, киләчәктә бит инде Америка Советлар Союзы белән каршылыклар булуын аңлаган инде. Шуңа күрә Советлар Союзыннан чыккан ниндидер интеллектуалларны үз ягына тартырга тырышкан һәм әлбәттә менә шундыйрак факторда үзенең ролен уйнагандыр дип самалап була. Bu kişiler ise şöyle bir zor derecelerge erişip aldı ki Mısır karolları bilen söylüyor şallarlar. Акылсыз кеше түгел, сәләтле кеше. Әйткәнчә, авантюрист булса да, телләр белгән, дәрәҗәләре булган, исемнәре булган, ниндидер вазифаларны үтәгән. Ул бит инде әйтә алган мәсәлән шул, мәсәлән Мисыр королына. Менә мин Беренче дөнья сугышында мөселман әсирләренә ярдәм иткән бер Германиядәге мәчетнең имам хатибы, газета редакторы. Менә шулай. Минемчә анда хәйләкәрлек тә булгандыр инде, ниндидер теге үзенә ышануда булгандыр инде. Шулай итеп шамала була дип саныйм мин аны. Bu kişinin kilip çıkışı bilgili mi ana менә әйтелгән сүзләр? Бар. Ул Петропавловск әйткәнемчә Петропавловскидан ул, Кызыл Яр дип язылган инде ул. Казакстаннан, ләкин аның тамырлары Казан якларын дип беләм мин. Ул Казан, Урта Иделдән инде аның тамырлары. Менә анысы кыен. Аның Илдар Идрис дип аталган инде ул соңрак сугыштан соң. Минемчә бар, ләкин алар татар түгел инде. Bu kişi torunda bir Германиядә яки башка җирләрдә язучылар, журналистлар. Ул, беләсеңме, Рамис, мондый тематика ул алманнар өчен яки башка илләр өчен экзотик тема, алар өчен кызык түгел ул. Актуаль түгел. Ярый, ниндидер булган ди Галимҗан Идриси, үзен профессор дип йөрткән сугыш вакытында. Андый кешеләр меңләгән булган. Алар өчен андый ниләр, алар өчен кызык түгел. Безнең татар өчен кызык ул. Алмания өчен нәрсә ул? Алмания өчен хәтта Көнчыгыш легионнар темасы кызык түгел хәзер. Алмания өчен хәзер Татарстан кызык түгел. Чөнки алар бөтенесен теге ничек үзләренең конкрет гамәли максатларын чыгып шитәләр. Менә хәзер Германия фәннәшен мин инде әллә кая кирип киттем, Германия тарихчыларын алабыз. Төрки дөнья аларны кызыксындырмый. Реаль аласаң менә хәзер университетларны алабыз, фәнни ниндидер оешмаларны алабыз. Аларны кызыксындыра терроризм, мөселман терроризмы. Аларны кызыксындыра Төркия. Төрки дөнья алар өчен кызык түгел. Димәк, кая монда ниндидер Галимҗан Идрисинең орны? Безнең язучылар кемнәр белән тикшергән мәсьәләсе. Аны тикшерү өчен бик монда архивларда зур эш алып барырга кирәк, телләр белергә кирәк. Аны теге өстән генә күрсәтү авыррак. Былай менә ничектер кирип китеп, архивларда материаллар туплап табып, минемчә бик кызыклы, әйткәнемчә, бик каршылыклы, бик күп яссылыклы язмыш. Гыйбрәтле язмыш дип әйтергә. Үзенә күрә фаҗигале язмыш. Кеше төрле шартларда яраклашып, үзенә урын таба алган һәм тырышкан табарга. Төркиядә милләтче, сугыш вакытында, беренче сугыш вакытында имам хатиб, аннан соң җәмгыять җитәкчесе, Бухара Республикасының рәсми вәкиле, потенциаль шпион, яңадан Германиядә чиновник, тәрҗемәче, профессор дип йөрткән сәясәтче үзен. Нәрсә белән генә шөгыльләнмәгән, мулла мәктәбенең җитәкчесе, фәнни җитәкчесе. Шулай иттереп, матур иттереп, барысы да шулай килеп чыга. Сез үзегез ничек уйлыйсыз, моны бу кешенең мәсәлән мондый шәхесләрне тикшерергә кирәкме? Әлбәттә кирәк. Ул бит гомумән тарихны бөтен яктан аңларга һәм белергә кирәк. Чөнки без бит инде сугыш тарихта бар итеп каһарманлыгын эзләргә тиеш түгел. Менә бу кеше ул үзе бер гыйбрәт. Аның язмышын өйрәнеп, аның биографиясын өйрәнеп,
ниндидер тәҗрибә туплап була. Татар тарихының ниндидер сәхифәләрен яхшырак аңлап була. Шушы шурның каршылыкларын яхшырак күз аллап була. Ничек инде андый шәхесләрне күз алламыйча тарихны өйрәнеп була? Бары тик каһарман, бары тик герой, бары тик батырлык күрсәткән кешене генә өйрәнеп тарихны аңлап булмый. Siz o'zingiz nechta bilasiz bu kishi narsa hisobidan shunday yo'lga erisha oldi ekan? Buni o'zingizni Талант? maqsad bo'lgan. Талант? Аны булган, русча әйтсәк, непомерное тщеславие дигән. Менә аны һәман иштән ул күрәсен кыздырып торган ул. Менә үз-үзен күрсәтергә теләү, ниндидер дәрәҗәләргә ирешергә теләк, ниндидер урын алып үзен күрсәтергә булган теләк. Минемчә менә шулай дип саныйм. Була бит андый кешеләр, теге һаман канәгать була алмыйлар. Һаман ниндидер үзенә, ниндидер яңа шөгыль эзлиләр, ниндидер яңа дәрәҗә эзлиләр, яңа ниндидер исем эзлиләр. Ул бит юкка гына үзен профессор дип атамаган. Нинди профессор булсын? Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.